Тапшыруның беренче сәләме Усть-Кулатка авылына аша. Бүген үзенең матур туган көнен якташыбыз Мусин Мөнир Нуралиевич каршылый. Аны гүзәл гомер бәйрәме белән ихластан хатыны Роза Кашафовна, беренче улы Рамил, тормыш иптәше Ирина, кызлары Арина һәм уллары Тимур, Кулаткадан кыдагысы Наташа һәм кыдасы Сергей, икенче улы Марат, тормыш иптәше Илмира, Урта Терешка авылыннан кыдагысы Халиме, кыдасы Равил, уллары Радик, тормыш иптәше Рима белән, Новоспасск бистәсеннән кыдалары Рафаэль, кыдагылары Зифа ихластан котлыйлар. Яраткан тормыш иптәшем, канәгать булу язмышымнан синең ярдәмең аркылы. Тик синең тырышлыгың белән безнең тормышыбыз тулы. Ике баһадирдай улыбыз, сөеп туймаслык оныкларыбыз бар. Рәхмәт сиңа, кадерлем, барысы өчен дә. Сине биргән миңа Хак Тәгалә. Рәхмәт әйтәм аңа шиксезне. Яшә әле, яшә кадерлебез 80-ен дә, 90 һәм 100-не. Бергә атлык гомер юлларыннан, терәк булып кына кадерлем. Рәхмәт сиңа, рәхмәт барысы өчен. Яратамын сине, бәгырем. Бу дөньяда безнең якты күңелле, безнең өчен һәр чак борчылып яшәүче әтиебез. Шундый күп сүзләр бүген сиңа әйтәсе килә. Син безнең өчен акыллылык, әдәплелек, сабырлык үрнәге. Һәр вакытта да көчле, мәрхәмәтле, якты күңелле булып кал. Без сине бик яратабыз. Горурланып сыкланабыз, әти. Син үрнәк тә безгә, терәк тә. Әниебез һәм син тамыр җәйгән, ике шәшкә безнең йөрәктә. Шиксез бәхет, шатлык бирә безгә, балам диеп сөеп әйтүен. Сиңа охшап үрнәк алып яшибез, без яратабыз сине, әтиебез. Бер кайчанда картаймасам иде, моң сулатма якты күңелең. Без телибез бүгеннең уңышын, хөрмәтен киләчәк гомернең. Котлы булсын әткәй туган көнең, нурлар шәшсен һәр шак йөзләрең. Сәламәтлек, бәхет, шатлык белән үтсен синең язың, көзләрең. Безнең өчен син һәр вакыт үрнәк, безнең өчен син һәр вакыт кирәк. Хөрмәтле Мөнир Нуралиевич, тормыш иптәшегез һәм бала оныкларыгыз сезне туган көнегез белән котлап, алтын йөрәгегез бар яхшылыкларыгыз өчен рәхмәт әйтәләр һәм үзләренең музыкаль бүләген тыңларга да чакыралар. Якларга кайттым мин әтиемнең өенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Күршергә насыйп булсын. Сары бик матур төсләре, әтиәне хисләре, яшел төсле бизәкләре, тынычлык теләүләре. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын.
каршы ала матур капка төбүндө көңүллөр без сүйөнө алар исәнлигине этегимдин капкалары гүл шулай ачыктырсын әле тагы узак яллар күршергә насыйп булсын этегимдин капкалары гүл шулай ачыктырсын әле тагы узак яллар күршергә насыйп булсын әле тагы узак яллар күршергә